Хәерле иртә, мөхтәрәм милләттәшләр. Тапшыруны сезнең белән бергә башлап китәбез. Бүген үзенең матур, юбилейлы туган көнен зур Чиркли авылында туып үскән. Бүгенге көндә Самара өлкәсе Шигоны бистәсендә гомер кичерүче Сания Мухаммедшевна Сулейманова каршылый. Аны гүзәл бәйрәме белән тормыш иптәше Иршат, кызы Алсу ихлас күңелдән котлыйлар. Яраткан хатыным, Газиза никаем, гомерләрнең байтак өлешен без икәү бергә атлыйбыз. Хатын белән ир генә түгел, әллә ничек якын кешеләр булып киттек без. Гүзәл чәчәгебез Алсу кызыбыз дөньяга тугач, мин дөньяда иң бәхетле булдым. Алтыным син минем, иң кадерлем, сине булдым котлап китергә. Теләгемдер 100 яшеңә кадәр бары синең белән яшәргә. Саниям минем яраткан тугрылыклы хатыным. Иртә торып бүген хатлар яздым. Аны иркәм сиңа ышырам. Әле ярый син бар дөньяда дип, көндезен дә, төнен дә торам. Рәхмәт сиңа иркән азың өчен. Һәр чак олы терәк булдың син. Минем өчен иң кадерле кешем, ныклы таянычым булдың син. Туган көнең белән сине котлап, кочасы бик килде иртәдән. Йөзләреңнән тик бер үбеп алып, бүләк бирер идем киштәдән. Сания, синнән дә якынрак, синнән дә кадерлерәк безнең өчен бу дөньяда кеше дә юктыр. Рәхмәт сиңа, саулыгыңны кызганмыйча, безнең өчен һаман эшлисең. Кадерле Сания, матур туган көнең белән котлап, сиңа ихластан озын, саулыклы гомер телибез. Яраткан әнием, Газизлардан да газиз, иң сөекле кешем. Мин дә бар теләкләргә кушылып, юбилееңдә бары исәнлек телим. Миңа кылган барлык изгелекләрең өчен рәхмәт укыйм. Әниләрне сайламыйлар диләр. Менә мин язмышыма сине әнием итеп сайлаганы өчен мең шөкер дим. Раббым 100 яшеңә кадәр бүгенгедәй матур, сабыр булып яшәсәң иде. Бәла-казалар сине читләтеп узсын. Тормышта ниләр генә булмасын, бел, без сине бик нык яратабыз. Әниемнең 55-е, бу матур бигрәк бәйрәм. Шуңа аңа тырып бирәм теләкләр олы бәйләм. Теләкләрнең иң мөһиме саулык, исәнлек аңа. Бирсем Раббым кызганмыйча бары бәхетләр сиңа. Кадерле Сания апа, чын күңелдән без дә бу теләкләргә кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз. Матур сүзләре булса, син бит лайык барысына. Ай кояштай балкып һәрчак, чыгасың син каршыма. Алтыным син алтыным, сөюмнең ялкыны. Җаным киеп сусаганда, син бит суның салкыны. Син алтыным, сөюмнең ялкыны. Җаным киеп сусаганда, син бит суның салкыны. Мәхәббәт ул газап булып, күңелләрдә йөрмәсен. Бәхет нуры булып балкып, ялкын булып дөрләсен. Алтыным син алтыным, сөюмнең ялкыны. Җаным киеп сусаганда, син бит суның салкыны. Алтыным син алтыным, сөюмнең ялкыны. Җаным киеп сусаганда, син бит суның салкыны.
Кем дием сиңа, күңлемдәге кояшым, тормыш юлларын узганда, бул гомерлек юлдашым. Алтыным син алтыным, сөюмнең ялыкыны, жаным киеп сусаганда, син бит суның салыкыны. Алтыным син алтыным, сөюмнең ялыкыны, жаным киеп сусаганда, син бит суның салыкыны.